Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Балалар бакчасына барып жетип булмый, шаллар мәктәпкәчә учреждениягә илтүче тротуарны төзекләндерүне сорый. Автокреслолар, светофорлар, җәяүлеләр кичүе. Татарстанда ел сайын үткәрелә торган игътибар балалар акциясе старт алды. Киртәле юл Чаллы-Тывының кайнар элемтәсенә 63-нче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, аларга көн саен юл аркылы чыкканда автомобильләр арасында калырга туры килә. Җәяүлеләр өчен тротуарлар да юк. Тулырак хезмәттәшебез материалында. Балалар бакчасына кадәр юл аеруча җитезлек таләп итә. Сабантуй балалар бакчасына газон аша барып җитәргә мөмкин. Көн саен йөрүдән, үләндә үсүдән туктаган. Койма буендагы тар сукмак буйлап барырга туры килә. Безгә менә балалар белән монда йөрергә бик читен, чөнки кыш көннәрендә монда кар сала, көз көне яңгыр, бу пычрактан йөреп булмый, коляска белән үтеп булмый. Шуңа безгә монда бик бу тротуар кирәк. Садикка һәр көн иртә белән бала белән килгәндә җайсыз садикка барыр юлыбыз начар, газоннан йөрибез. Ул газонны без инде таптап бетердек инде, анда юллары буенча күренә, һәр көн шуннан йөри, бар кеше дә шуннан йөри, чөнки башка юлдан йөргәндә машиналар юлыннан үтәргә туры килә, анда пешеходный переход юк. Куркыныч. Куркыныч, әмма башка юл юк. Кар яуса, газон буйлап йөреп булмый, артык пычрак. Балаларны да күздән югалтмаска, автомобильләрне дә әйләнеп узарга туры килә. Ә бит пик сәгатьләрендә машиналар агымы интенсив, җәяүлеләргә чыгу юллары юк. Надо пройти два оживленных перекрестка, на которых нету ни пешеходных переходов, ни знаков, ничего. Есть только лежачие полицейские, но как бы это не ограничивает. Выход сада расположен на пересечении всех дорог. То есть оттуда все выезжают, отсюда выезжают. Шулар проблеманы хәл итәргә тырышкан төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать иткәннәр һәм вәгъдәләр бирүдән тыш эш урыннан алга таба кузгалмаган. Писали письма в исполком, на наши ответы постоянно приходят отписки. Сначала, что нету тротуара в планах, дальше, что заложено это все в планах, будет построено по мере освоения комплекса. Живем уже, грубо говоря, 4-й год, тротуара до сих пор нету. Без шулай ук башкарма комитетка мөрәҗәгать иттек, тик әлегә бернинди аңлатма да ала алмадык. Чаллы-Тыва телеканалының төшерү төркеме вакыйгаларның үсешен күзәтеп торачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Юл йөрү кагыйдәләре турында искә төшерү һәр әти-әнинең бурычы. Татарстанда игътибар балалар акциясе старт алды. Балаларның юл транспорт һәлакәтләрендә имгәнүләрен кисәтү максатыннан 2022 елның 23 маеннан 5 июненә кадәр бөтен республика буенча дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре катнашында профилактик чаралар узачак. 4 ай эчендә Чаллыда 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 28 авария булды. Шуларның 24-е кечкенә җәяүлеләр катнашында. Бер бала һәлак булган, 27-се төрле тән җәрәхәтләре алган. Статистика күңелсез, шуңа күрә өлкәннәргә балаларны юл йөрү кагыйдәләренә өйрәтүгә аерым игътибар бирү бик мөһим. Как надо дорогу переходить? Сначала смотреть, что машина не ездит. И идти, когда машины нету. А сначала налево или направо надо смотреть? Направо, наверное. Надо налево. Ну, теперь ты точно запомнишь. А на какой свет светофоров переходить надо? На зеленый. На желтый перебегать можно? Нет. Чтобы переходили исключительно на зеленый, не бежали и за руку, и не на самокате. А допустим, во дворе, там, где нет светофоров? Ну, у меня еще дети маленькие, они всегда со мной ходят, всегда смотрят, чтобы не было машины. Юхиди мәгълүматларына караганда, балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләренең 3тән 1 җәй көне була. Әйтик, узган ел Татарстанда 153 авария теркәлгән. Аларда 5 бала һәлак булган һәм 175 кеше зыян күргән. Госавтоинспекция призывает всех участников дорожного движения быть предельно внимательными и осторожными. Родители должны со всей серьезностью отнестись к безопасности собственных детей. Необходимо позаботиться о том, чтобы дети не оставались без присмотра в местах, которые могут предоставлять для них опасность, в том числе и вблизи дорог. Игътибар балалар дип исемләнгән акция кысаларында төрле чаралар узачак. Балаларны йөртү буенча рейдлар, яктылык кайтартучы элементларны популярлаштыру, ата-аналар белән очрашулар, конкурслар һәм викториналар үткәрү карала. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Кирилл Хабзей, Айдар Мусин, яңалыклар.
Аномаль солқын һава торышы рекордлар куя май айы ахырга шам солқын торачагы фаразлый синоптиклар мондый солқыннар айырушадан фермерлар эшчәнлегендә тискәре чагыла. Авыл хуҗалыгы культураларына зыян килергә мөмкин диялар. Шунысы бар, йырткыч бөҗәкләр азрак була. Ә менә бал кортлары ничек микән? Аларның хәзер бал җыя торган вакыты бит. Хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова түбән суык су умартачысы белән уралашып кайтты. Менә бит корт уртасында икәүләшеп басып торабыз, алар ана килеп безгә кунып китәләр. Рәзиф Дәүләт Бикбаулының бал кортлары башкалар сыман усал түгел. Алар кешегә дустана мөнәсәбәттә. Умарта янында махсус киемсез курыкмыйча торырга мөмкин. Кортларның әлеге төре Карпатка дип атала. Рәзиф абый аларны Краснодардан кайтарткан. Хәзер бал кортларының актив чагы. Һәр бер җылы көнне шунда ук чыгып ишалар алып кайталар. Серкә, алар менә хәзер карасак, уже серкә генә түгел, хәтта уже балда ташыйлар. Карадым, уже яңа язгы бал 3 рамда яртшар язгы балны тутырып куйганнар. Язгы салкыннар бал кортларына артык тәэсир итми ди Рәзиф Дәүләт Бикбаулы. Умарта көче көчле булса, аларга хәтта кышкы салкыннар да куркыныч түгел. Әйтик, түбән суыксы авылында быел кыш 2 көн -42 градус салкын булган. Бал кортлары моны яхшы кичергән. Умартачыларны башка проблема борчый. Аграрийлар ел сайын басуларны агулый. Былтыр шушлай үсептергән вакытта туры килеп байтак умарталарым үлде. Инде 3нче ел Мәлкән якларында 200-шәр, 180-шәр ясы үлгән умартачылар булды. Алар инде бу мәсьәләне күтәреп тә чыктылар. Минеке 14-тә менә быелга 3 калды инде. Хәзер алмагачлар, шия, карлыганнар чәчәк аткан чак, яңгырлар нәтиҗәсендә быел тузганаклар да бик күп. Умартачылар бу елның уңышлы булуына өметләнә. Беренче балны июнь азагында аертырга ниятлиләр. Рәзиф абый бал кортларына багышлап, хәтта шигырь дә язган. Бакчаларга чыккан сайын бал кортларым гыш килә, ару талуны белмичә бал ташыялар безгә, күңелләргә ямнар өстәп, ишалар тызбыз килеп, кай вакытта йөри генә китәләр алар үбеп. Алай гына үпкәннәргә түзәбез, кая кирәк, алар бит мине яратып, якын итәләр димәк. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Умартачылар темасын дәвам итеп, игътибары нәкъ шушы көннәрдә Кама агрофирмасы агрохимикатлар белән кырларны эшкәртеп чыгарга ниятли. Агулау эшләре Шилнәбаш, Суровка, Искедереш, Ташкешу, Яңа Бүләк, Бөрдө, Күперле, Күгәш һәм Тукай районының башка авыллары янында үткәреләчәк. Агрохимикатлар белән эшкәртү эшләре 1 июньгә кадәр узачак. Тулырак мәгълүматны авыл җирлекләре идарәсеннән белә аласыз. Аның эшләре кабатланмас, үзенчәлекле, һәр кайсында милли хисләр чагыла. Шедеврларны ул күз ачып йомганчы ясый. Сүз шәһәрбез язучысы һәм рәссамы Хәмит Латыйпов турында. Бар эшләрен берләштереп, шәһәрдәшебез китаплар чыгаруга иреште быел. Күп кырлам талант иясе белән Лилия Хәбибҗанова аралашып кайтты. Бер кичтә мин аны бugün 1 сәгать эчендә мин эшләп чыктым. Шундый бик тиз булды ул. Хәмит Латыйповның әлеге эше 3 өлештән тора. Берсендә атка атланган булгар егете сурәтләнгән, калганнарында яшь парлар һәм тәмләп чәй эчеп утыручы гүзәл зат. Әлеге рәсемнәр тулаем бер әсәр сыман һәм бик үзенчәлекле стильдә башкарылган. Бу декоративный ход инде, әйтик, менә линиялар, пятнолар белән решайту шитимны. Монда әйтик, монда аттагы егет, артта, скажем, булгар фон шәһәренең нидәрендә йортлары, там мәчетләре, шушы теманы үземчә ачып карау дигән формада инде. Хәмит абыйның күп кенә эшләре Россия күргәзмәләрендә булырга өлгергән, аларның һәр кайсы үзенчәлекле, тирән мәгънәгә ия. Әйтик, менә бу тәгәрмәч образы сурәтләнгән картинаны гына алыйк. Анда Явыз Иванның Казанны алып, кан куйган чаклары сурәтләнгән. Если малай кешенең колесодан башы биек булган, башын кискәннәр. Если колесодан биек булмаган, ул уже белмәй, то есть ул унта. А ты малай уже хәтерлый уже. Шуңа күрә бу хәл, шуңа күрә башын кискәннәр. Хәмит Латыйповның һәр эшендә миллилек чагыла. Булгар чорымы, Казан ханлыгы яисә хәзерге вакытлар булсын, һәр кайсында халык яшәеше, аның гариф-гадәтләре. Хәмит абыйның таланты бала чагыннан ук килә. Ул әле шагыйрь дә, кул остасы да, уеп агачка бизәкләр дә төшерә. Монда мирын белергә кирәк. То есть син агачны бузырга тиеш түгел. Там иске белән нитәм, кисәм бит, менә бит. Менә булай бара, менә теге күрәсезме? Сразу как яфрак барлыкка килә. Как бы, да? Агач. Теге
техника үзе уже шунниктен. Хәмит Латыйповның күп кенә эшләре Татарстан һәм Башкортстан музейларында саклана. Ул һәр даим күргәзмәләрдә катнаша. Күптән түгел аның уелган бизәкләр, рәсемнәрен туплаучы Туган җир исемле китаплары дөнья күрде. Лилия Хабибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.